Старт бирсез. Старт бирсез. Исәнмесез. Хәерле көннәр. Безнең өйләнешкәнебезгә дә 474 көн үтеп киткән. Һәм э, күпме генә вакыт үтүгә карамастан, Күпме генә вакыт үтүгә карамастан, безнең менә мондагы сорауларга кайберләренә без җавапны белмибез. Дер дип уйлыйбыз. Безнең бу сорауларны күргәнебез юк. Иң өстәгесен генә беләбез. Шуңа күрә дә э, син башлыйсың. Хәтереңне калдырган адымым. Кайсысы? Э, соңгысын әйт. Хәтерне калдырган ук. Э, юк инде алай. Шаккатканым гына бар. Э, кая, менә ничек шулай булып чыкты бит әле бу дип әйтеп кенә. Ул Эй, приятный шаккату. Приятный түгел инде, ничек дип әйтим? Неприятный. Теге бәтәч дип әйтеп куйган сыман гына. Шундый бар. Э, адым Юк. Менә менә нәкъ менә шушы адымың дип кенә әйтә торган түгел. Синең сорау? Бу җавап булмады бит инде бу. Әйе шул. Ярар, нишләтим соң инде. Между Искә около төшми бит под. сразу гына. Алар шундый күп просто. Э, мине беренче мәртәбә күргәч туган уең. Теге аңны югалттың да бит инде син сразу. Юк, бу синең версия. Аңыңа килгәннән соң нәрсә уйладың? Син Төш э, булгандыр инде. Мин беренче тапкыр сине күрдем, шундый зур. Кеше, ну, мин аны туйда ук әйткән бит инде. Әйткән идем. Шундый зур, ләкин шундый бала күңелле кеше икән бу дип кенә уйлап куйдым. Бик күңелле, бик кызык кешегә ошаган икәнсең син дип. Фикерең үзгәрдеме соң? Әйе. Яшь, яшь. Әйе. Үзгәргән көннәр дә бар диген. Әйе. Так. Минем иң начар сыйфатым. Онытасың. Нәрсәне? Менә әйткән әйберне. Эшлисе эшеңне э, башкарырга тиешле булган гади генә әйберләрне менә моны менә моны эшләл дип әйтә, әйтәбез бит инде сөйләшеп куябыз. Аннан икенче юлы сораганда, а, юк әле. Синең сорау? Минем кайсы начар гадәтемне кабул иттең? Гомумән бармы ул? Бар, бар, әйдә әйт. Начар гадәтең белмим дә инде. Нинди начар гадәт? Һәр кешенең үзенең гадәте бар бит инде, ул бит не синең белән 33 ел буе килгән, мин аны сине полностью кабул иттем инде. Ничек дип Итеп әйтим? бетерелмәгәннәр дә бар ич инде әле. Әйдә, әйт, әйт, Юк, юк, сөйләшәбез бит. Бар. юк. Соң өченче көн генә әле сөйләштек бит. Нәрсә дип? Шуның турыда. Ярар инде, аны бөтенесен әйтеп бетерергә түгел бит инде. Әйе. Ә син, син сорыйсың. Минем иң начар сыйфатым. Булды бит инде. Булдымы? Мине башкалардан нәрсә аерып тора дигән. Әйтеп куйм әле. Күзләрең? Синнән сорау. Оныттым, менә карамыйча гына бирермен дип әзерләп куйган идем. Мин синнән артык күпне таләп итмим бит, әйме? Болай түгел. Мин синнән артык күпне таләп итәмме? Әйе. Мин пешергән ризык тозлырак булса, нишләр идең син? Әйтәм. Нә, тозлы дим. Әйе. Нишлим соң инде? Шулай, шулай. На самом деле шулай. Ну, миңа әйттеләр, 60 ел бергә гомер иткән Хәниф абый белән Рабига апа менә бүгенге көндә Шәмәрдәндә э, яшиләр. И кунакка баргачтын миңа Хәниф абый 60 ел бергә гомер иткән Хәниф абый әйткән, балам, бик матур хатының, әйбәт, нәрсә генә пешерсә дә, нинди генә тәмдә булса да, тәмле дип аша. Шул вакытта гаиләгез имин Мин анда булачак барыйм. дигән. Мин анда барыйм. Мин аны хәтерлим шулай дип Алар әйткән. миңа гына әйтмәдеме? Юк. Так, синнән ха синнән сорау. Синең өчен ясаган иң зур сюрпризым. Э, безнең туйда Айдар Галимовның килеп чыгуы. Рәхмәт. Вот. Исеңдә булганга. Кайсы сыйфатым җен ачуларыңны чыгара дигән. Ну. Миндә андый сыйфатлар юк. Җен ачуларымны ук чыгарлык юк. Минем синнән 10 яшькә өлкәнрәк икәнне белгән дус танышларыңнан иң сәер реакция. Ул синнән 10 яшькә зур бит, дип әйттеләр. Ну, белмим мин, алай э, безнең яшь аермабыз бит алай күренми. Син Миңа да гел әйтәләр аны. Юк, әле менә кичә генә банкетта әйттеләр. Кит инде. Шул хәтлек аерма бармы дип. Кичә генә банкетта әйттеләр, сезнең яшь аермагыз күренми дип. Чөнки син яшьрәк күренәсең, ә мин өлкәнрәк. Син үз яшеңдә күренәсең. Юк, мин өлкәнрәк күренәм. Шуңа күрә безнең яшь аермасы күренми. Алай бик бәрми. Минем башкалар белән ярышуым нервыңа тияме дигән сорау. Ярышуың? Әйе. Мин алай ярышканым юк та бугай кешеләр белән. Э, может, алданрак булгандыр. Менә бу э, бәйгеләр ягыннан караганда, хәзер ничектер бәлкем э, тынычланып та калган шикелледер дип күз алдына китерәм мин сине. Кайдыр әйдә тегендә, әйдә монда дигәнең бик юк бит инде барыбер дә. Тынычлап бүгенге көндә үзебезнең концертларны эшләгәнгә күрәдер. Может быть, минем белән ярышу тем более юк. Бары җир ягына мине уздыра алмыйсың бит инде син. Ни? Шул, ярышмыйсың ич инде. Юк. Ачуым килми шуңа күрә. Синнән сорау. Син ә хәрефен ничә секунд сузып тора аласың? Секундомер бармы? Әйдә карыйбыз. Бар. Әйдә мин болай саныйм. Бер күпме секунд микән? Бер 50 секунд сузып тора алам. Чөнки мин бер минут һава э, суламыйча тора алам. Әйдә бәхәсләшәбез, сузып тора алмыйсың. Сузып тора алам. Юк. Сузып тора 30 секунд кына суза аласың. Юк, 40 секунд суза алам. Әйдә. Спорим? Әйдә без э, өйдә ә, секундомер бар. Секундомерны миңа бирегез, хорошо. Ага. Башта бәхәсләшергә кирәк, нәрсә өчендер? Просто так. Юк инде просто так түгел. Ну, это хәзер, әйдә менә хәзер эшли торган бер җәза. Э, әгәр дә син җиңелсәң, син дә нәкъ шулай ук ә хәрефен сузып торачаксың. 50 секунд. Әйе. Ярый. Әйдә кем күбрәк сузып тора. Килештек. Ә син җиңелсәң. Ә мин җиңелсәм? Менә бик матур халык җырын бер куплет җырлап бирәсең. Килештек? Все, килештек. Бир кулыңны тегесен. Секундна бер. Рәхмәт. Бисмиллахи. Итак, бер, ике, өч. 13 секунд, 21 миллисекунд, дуслар. Э, мин ни өчен уверенно булдым? Ышанычлы булдым. Чөнки мин һәрбер бәйрәмдә диярлек миндә конкурс бар. Алар э, бер э, сулышта берәр фразаны әйтергә тиеш. Ягъни мәсәлән, менә яңа ел корпоративларында кыш бабай ул о дип. Чөнки менә моның хәтле һава теге өч чиләк һава сыярлык мужиклар да 20 секундтан артык сузып тора алмыйлар аны. Менә э, мин, конечно, сине яратам, но... Но ты не прав, как всегда. Так, Җыр. миннән җыр. Алыгыз, пожалуйста. Зинһар өчен. Мин яраткан э, Бичура спектакленнән. Белмим мин аның сүзләрен. Кара бөре чәчләрең үрдерәсең. Юк, мин ярыймы мин үзем теләгән җырны җырлыйм? Ярар. Китми күңелемнән минем һич Шул сөекле илкәем Анда минем Сөйгән халкым анда сөйгән әнкәем. Анда минем сөйгән халкым, анда сөйгән әнкәем. Рәхмәт. Молодец. Рәхмәт. Так, әниең белән уртак тел тапмасам, минем белән булыр идеңме дигән сорау. Юк. Иң Әйме? Ие. Ужас. Ярар, киттек дальше. Чөнки иң беренче факторларның берсе шул. Э, чынлап та шулай, син моның шулай икәнен үзең дә беләсең. Әйе, әйе, беләм. Иң беренче Ничек минем иң э, сиңа кадәр булган иң якын кешемне, э, минем тормыш итәр итәсе кешем кабул итә алмаса, араларында э, җылылык урнашмаса, ничек мин сине, синең белән яшим дә, ничек мин аның күзләренә карыйм? Или ничек аның янына кайтыйм да, ничек ана синең күзләреңә карыйм? Инде э, җайлау өчен бөтен мөмкинлекләрне эшләп карар идем, ләкин Барып Булып чыкмаса, чыкмаса, юк. Саубуллашыр идек. Синнән сорау. Мин чыгырдан чыккан вакытта мине ничек тынычландырырга? Дәшмәскә кирәк, и все. Без инде бу Рәхмәт. дәресләрне бик күп тапкыр үттек. Миндә нәрсә үзгәртергә телисең дигән. Тыңлап карыйк әле җавапны. Мин бит инде сине бөтен уңай якларың белән дә, тискәре якларың белән дә кабул итеп алдым. Шуңа күрә дә нәрсә Ә хәзер чынлап. Я син тукта, чынлап дип, нәрсәне үзгәртергә инде? Э, бары тик камилләшергә генә менә бөтен булган әйбәт, э, үзгәрү дип әйтүем һаман да яхшылыкка. Бу синдә бар, бүгенгесе көндә дә синдә дә э, менә ниндидер барыбер яхшылык, яхшылык дим. Менә э, питание ягыннан гына да синнән дә айдан артык инде хәзер э, үзең яхшырту өстендә эшлисең. Уже уже әйбәт, яхшы. Э, тагын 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 нәрсә? Әйберләр уку ягыннан, үзеңнең тел байлыгын арттыру ягыннан, базаны арттыру өчен күбрәк китаплар уку ягыннан син менә яратып укыдың бит әле Мөхәммәд Мәһдиевне күптән түгел генә. Менә шул адымнарың шул мине шул хәтле сөендерде, куандыра. Мин син теге полный полный җүләр син кызык кызый дип әйтәсем килми. Шулай да һаман да уку, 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 ә калганнар шикелле, күпләр шикелле бүгенгесе көндә һаман да Инстаграмга текәлеп, анда кеше тормышы белән яшәү түгел, ә үзебезнең тормыш белән, үзеңнең тормыш белән, үзеңне шәхси яклап, төрле яклап ачып, һаман да яңалыкка таба омтылып яшәвең мине шатландыра. Уже хорошо. Рәхмәт. Было приятно. Синнән сорау. Бетәме әле бу? Миңа кадәр ошатып йөргән егетеңнең исеме. Можно мин әйтмим бу сорауга җавап? Миңа әйттеләр. Ә? Ошатып йөргән бит ул. Яратып йөргән сорау бар. Ошатып йөрү. Әле Фәрит белән безнең арада да бер кеше бармы? Ну, аңа кадәр дә булган бит инде. Так, э, минем артык килограммнар җыя башлавымны сизсәң, ул миңа әйтә. Нәрсә дип? Әйт, соң инде син көне буена үзең шулай дип йөргәчтен, шулаймы, болаймы, бәлкем артканмы дигәчтен, нәрсә? Юк, юк, инде. Юк, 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 юк дип карыйсың да, инде әй дип әйтсәң, бер лучше котыласың инде шул гына әйтә ди. Үзем килеп әйткәнем юк ич инде, синеке да бар да кимеде ич инде уже теге үзең теләп, үзең теләп әйе. Хәзер менә минекен киметәсе бар. Тамашачы кемне күбрәк ярата? Һәм ни өчен сине? Төр алай дип аерып әйтү дөрес булыр дип уйламыйм мин. Чөнки кайбер вакытта э, менә бу кул чабулар буенча гына кайбер вакытта Алмазга күбрәк кул чабалар, кайбер вакытта миңа күбрәк кул чабалар. Шуңа күрә сөйләшкәндә бар бит инде. Ни дип, э, кайбер көнне бүген Зөлфирәнең көне дибез. Бүген Алмазның көне дибез. Ул иттереп аерып, менә безнең концертта только Алмазны гына яраталар, только Зөлфирәне генә яраталар дип әйтеп булмый, чөнки кайбер вакытта безнең баянистыбыз чыга да, Алмазга да аның кадәр кул чапмыйлар, миңа да аның кадәр кул чапмыйлар, безнең баянистыбызга кул чабалар. Шуңа күрә аерып, менә син генә Сиңа сине күбрәк яраталар дип әйтеп булмый, или мине. Так, тамашачы Зөлфирә сольно гына җырласын диеп сорый башласа, нишлисең, Алмаз? Сольно җырлыйсың бит инде. Сольно гына. Дуэт җырламаска дип. Әйе, әйе. Э, бик әйбәт, ярар. Минем бер газабым бетәр. Безнең тавышлар туры килми. Әйе, шул. Болай да миңа, миңа шуңа күрә э, комментарийларда язганнар, хәтерлисеңдер бит инде хатын, ә, кемгә кирәксең син, хатыныңа ияреп мөгрәп йөрисең инде дип. Чөнки э, Зөлфирәнең тавышы ул җырчы тавышы беренчедән, чын чын мәгънәсендә минекедән аермалы буларак. Һәм минем тавышка туры китереп э, китерү өчен синекен миңа миңа югарырак миңа югарырак сиңа түбәнрәк айтып бозганчы лучше минекен бераз э, дискомфорт булса булыр ләкин теге приятный мужской тавыш чыксын дип тырышабыз инде тырышабыз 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 әкренләп чыгып килә шикелле кем белгән инде аны әгәр дә э, киләчәктә Зөлфирә җырчы булып мин бу концертларның алып баручысы булып нәфис сүз остасы булып йөрсәм мин бөтенләй шат кына булыр идем Безнең парда кемнең тавышы көчлерәк дигән уже сорауга э, җавап булды бугай. Көчлерәк э, вокал ягыннан инде сер түгел. Минеке инде анысына Алмаз җавап бирде. Ә болай э, көчлелек буенча Алмазныкы. Кая инде? Әй инде. Шулай бит инде. Син кычкырасың ич. Юк, кычкырганда көчле. Мин кычкырмыйм. Юк, теге менә теге ла ли ла ли ла ла ла. Юк, юк, юк. Көч, ну, әгәр дә син дә нәкъ шундый ук көч белән җырласаң, синеке нәкъ шулай ук чыгачак. Минеке көчлерәк икән. Ә, минем таныш кызым сиңа сәбәпле дә, сәбәпсез дә язгалый башласа, син нишләр Дигән сорау. Таныш кызың. Әйе, мәсәлән, минем подружка. Сиңа просто так. Дөресен әйтик, синең подружкаларың э, ничәү? Икәүме инде алар? Бүгенге көндә өчәүме? Әйе. Теге Рифат Рифат Зариповның бер нисе бар бит, бөтен бөтен кешегә дә э, ничек дип әйтим, подходтыр инде ул шундый. Ни, минем ике дустым бар инде. Аның берсе Казанда, берсе авылда. Берсе авылда. Ди, любой авылындагы кеше дә шулай ук э, ни дип уйларга может, э, мин инде бу дип. И любой Казандагы кеше дә мин инде бу дип уйларга мөмкин. Берсе мин, берсе авылында кемдер инде бу дип. Шуның шикелле синдә дә ике подруга бар бит инде. Юк, әгәр дә, мәсәлән, тора-бара минем яңа подружкаларым чыкса, дус кызларым чыкса, сине Яңа гына танышкан булгач бигрәк тә бит әле ул икенче төрле булачак. Сиңа, например, яза башласа. Ә ул матур була микән ул? При чем тут это? Матур булса, э, сөйләшәсең инде. Юк инде, шаярып әйтәм. Э, аралашасы килсә, аралашам инде, сиңа әйтәм инде мин аны, менә шулай бит әле. Җәмәгать. Чё-то бу миңа яза башлады. Өчәү торып карый, Алла сакласын, Алла сакласын. Так, бу сорауга җавап булмады әле. Нәрсә соң анда, мин оныттым. Әгәр дә минем таныш кызым сиңа сәбәпле дә, сәбәпсез дә язгалый башласа, син нишләр идең? Миңа әйтер идең дидең инде. Сиңа әйтер идем. Всё. Я үзенә әйтер идем. Нәрсә дип? Әйдә әле. Син миңа яза башлаган була. Сеңлем, сеңлем. Мне кажется, я думаю. Синнән сорау. Кияүгә чыгар алдын, э, э, моңа сразу җавап биргән. Әйе. Кияүгә чыгар алдыннан икеләнү хисләре тудымы? Әйе. Кияүгә чыгар алдыннан беренчедән э, аңлашылмыйчарак калды инде бераз. Теге ситуацияләр без дөрестән дә йөрмәдек синең белән беренчедән. Андый әйберләр булмады бит инде. Тиз, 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 тиз ниндидер ходлар гына булды. Э, безнең өйгә кайгы килде бит инде, аны бөтен кеше белә. И, Мин булам инде. Юк, иң зур поддержка синең яктан, иң зур дип син минем янымда булдың, шуңа күрә янымда син булгачтын, минем терәгем булгачтын. Шуңа гынамы? Юк инде. Плюс еще хисләр, плюс еще ошату бирү ул вакытта, әле мин ул вакытта теге нидер ярату дигән әйберне мин әле ул вакытта не ощущала. Ошату бирү. Күз, күз. Әйе, синең ул вакытта не влюбленные глаза были. Хәзер бигрәк тә. Шуннан соң инде, шуннан соң ничек дип әйтим, өстәлде, өстәлде, өстәлде инде шул хисләр, все, менә яратуга әйләнде. Анда өстәлергә, өстәлер, ярату кайчан килеп чыкты түгел бит, икеләнү. Менә мин икеләнү, ясадым. Икеләнү менә шул булды инде, мин дөрес адым ясыйм икән дип икеләнүләр булды инде, ничек булмасын. Ул һәрбер хатын-кызда. Ә миндә булмаган дисеңме? Ә, мин э, сиңа тәкъдим ясаган вакытта да әйттем түгелме соң әле анда? Әй, мин, конечно, не уверен инде дидең син. Но син миңа кияүгә чыгасыңмы? Э, син бугай. Нәрсә ул? Сорау. Ә, син минем син минем өчен нәрсә эшләмәс идең? Эшләр идең түгел, эшләмәс идең. Бөеремне бирмәс идем. Хотя бик Ә мин беләм син нәрсәгәдер. Ә, э, әле яңа гына Алмаз Занзибарга билетлар аласы, Алмаз әйтә, бер почканы сатсаң, нормально чыгарга тиеш дип әйткән, мин хәтерлим әле. Ә икене сатсак ничегрәк булыр микән дип сөйләшеп утырган. Серьезно җавап бирсәк, э, мин синең өчен нәрсә эшләмәс, мин синең өчен бала тапмас идем. Э, аннан да җавап бирәсем килә, чөнки нинди газап икәнлеген инде укып та күреп тә дигән дидем бар карыйсың бит интернеттан нидән юк андый берлә караган юк мин шундый передача күргәнем бар менә шул шуны эшләмәс идем синең өчен һәм идән юмас юк идән юган бар идән юганың бар савыт сабалар юган бар менә постоянно гел мин юам савыт сабалар Бүтән мин юмыйм әле синең өчен. Юк, юк, ялганлама. Мин сиңа әйткән сүзләр арасында иң авыр тәэсир калдырган сүз. Һәм мин бу сорауга уйлап җавап бирим әле, пожалуйста. Иң авыр тәэсир калдырган сүз. Мин сиңа әйткән сүзләр арасында иң авыр тәэсир калдырган сүз. Һәм мин моны әйтсәм, син миңа үпкәләячәксең. Әйдә мин үпкәләмәскә тырышып карыйм. Юк, алай булмый. Әйдә мин үпкәләмим. Юк, алай булмый тоже. Мин бит мин сине беләм, без бит ел ярым яшибез. Бу сорауга мин җавап бирмим. Так. Минем көнләшүемне ничек аңлыйсың? Син көнләшмисең ич. Көнләшүем ничек ул көнләшү? Көнләшү. Сизгәнемдә мин әле әйтермен дигәнем шушы көннәрдә генә дә э, сиңа бөтенләй без разница мәллә ул дип. Юк, мин көнләшәм. Кичә генә менә минем корпоративтагы бер апа белән биегәнне күрдең. Элек күрмәдеңме син аны? Күрдем. Ну бит инде апай бит инде апай. Әйтәм, берәр сүз әйтер микән, әйтмәс микән дип. Ул килде дә бит инде янәшәмә. Ул биергә чакырды. Мин инде үземнең принципларым буенча биергә яратмыйм мин алай иттереп. Әйе, миңа да биергә ярамый бит банкетларда. Чакырсалар. Сиңа тем более инде. Аның да синең дә яшисегез киләдер. Э, мин аны шаярга гына бардым да, аның телефонына э, аңа яңа ел поздравление әйтәм. Иң авыр вакытларыгызда э, шушы видеоны карарсыз әле дип аңа шул туры Ул апаны мин гафу итәм, чөнки ул бик каты исерек иде. Алай димә инде. Нәрсә дим Исерек түгел иде ул. Салган. Ну юк инде. Нәрсә дим? Юк инде, бәйрәм, бәйрәм итә иде. Ну, икенче юлы минем мужикка килеп бәйләнмәгез, пожалуйста. Миңа өйләнгәннән соң популярлыгың кимедеме дигән. Нишләгәннән соң? Э, синең миңа тукта. Миңа өйләнә алмыйм. Ә, өйләнәсең бит инде, кияүгә чыкмыйсың. Миңа өйләнгәннән соң популярлыгың кимедеме дигән сорау. Аны э, каян измерять итеп була микән? Мин киресенчә, без икәү бергә эшли башлагачтын, э, ничектер Күбәебрәк тә киткән Безнең э, Алмазныкын белмим, бу сорауга мин җавап бирәм. Э, өйләнешкәннән соң минем популярлыгым точно артып китте инде. Безнең икебез бергә булгач, безнең шундый теге ничек дип әйтим, дип ракета очкан шикелле очып киттек. Менә шул сорауны как раз бирәм. Миңа кияүгә чыкмаган булсаң, зур сәхнәгә чыга алыр идеңме? Мин бит инде зур сәхнәдәем. Былай да, ну, үземнең сольный концертларымны мин инде авылларда куя башлаган идем. Ике-өчне. Э, бу бары тик минем э, сәламәтлегем җиткәнче мин барыбер чыгарыйм дип уйлыйм мин. Сәламәтлектән тора бөтен эш. Шуннан гына. Чөнки э, тавыш белән проблемалар бар, бу сер түгел. Әгәр дә минем тавышым һәрвакытта да әйбәт состояниедә булса, мин абсолютно бөтен соңгы тиремә кадәр сәхнәгә чыгуымны эшләрим дип әйтәсем килә. Молодец. Сора. Безне 10 елдан ничек күрәсең дигән. 10 елдан бит инде миңа 43 була. Сиңа 33 була. Син менә минем яшьтә буласың син. Менә шундый бу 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 буларсың инде син дә минем шикелле. Мар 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 мар. Әй, булар күрергә язмасын. Андый андый булырга язмасын дип. Тагын әйдә, нитеген фантазировать итик. Безнең бик күп җырларыбыз булачак. Без уже мин үзебезнең мондый попсалар дигән зур өметтә калам. Нәкъ без күз алдына китергәнчә, без хыялланганча, зур тәрәзәле. Алдында бик-бик наратлар, тау, мунча, чишмә, йорт Зур булмасын, ләкин эче тулы шатлыклы авызлар булсын. Йорт кадәр тәрәзә бер ягында. Мин шушы йорт кадәр. Шушы йорт кадәр түгел, менә. Аны Өчкә, өчкә, ике хотя бы тәрәзә шундый зур, чтоб бер стена полностью тәрәзә булды. Аннан соң син әни сыман экономить итә башлыйсың да инде. Котельныйны икегә генә куеп торасың. Ите ката теге тәрәзә. Катмый. Без аңа вентиляция куябыз яхшыны. Все бугай. Эт буламы? Эт, эт өчәү була. А, инде. Өч эт була, штрицме, шпицме әле ул шундый бәләкәй. И 5-6 балабыз була. Кап-кара. 10 ел эчендә 5-6 баламы? Әйе. Близняшкалар була. И все. Амин. И яхшы машина була. Нәрсәне син белдең, күрдең я ишеттең, әмма белмәмешкә салыштың? Мин э, гомумән шундый нием бар, э, кичә генә э, менә узган елда син хәтерләдең микән, юк микән? Узган елы концертлар куеп йөргәндә, мин заметканы ачып, яңа программа дип киләсе сезонны менә башыма нәрсә килә, шуларны язып барган идем. Шуның буенча быелгы программаны төзедек. Хәзер менә э, миндә уже яңа, яңа программа дигән заметкалар бара. Э, мин ара-тирә башыма килгән белән шунда язып бара әйтсең. Һәм кичәдә кайтканда шуны язып бардым. Э, дөресен әйткәндә, кичә син бик сөйләшмәдең бит инде. Һәм шундый уйлар килде башка. Әгәр дә гаиләдә дә шулай берсе сөйләшми башлый икән, икенчесе уйлыйдыр, бу нәрсәне белдем икән. Теге и уйлап уйлап карадым, әйтәм, алай теге белердә яшерен әйбер дә юк шикелле инде. Но менә кичә минем башыма шундый нәрсә ярамады микән? Бу нәрсәне белдем микән? Менә шундый уйлар булды минем башымда. И ни, менә сиңа сорау, нәрсәне син белдең, күрдең я ишеттең, но белмәмешкә салыштың, просто дәшмичә йөрисең. Әйт. Мин дәшмичә йөрим һәм моны тоже әйтмәячәкмен. Әйт инде, әйт инде. Юк, әйтергә ярамый. Юк, э, башкасын әйт. Ну, ансы берәү генә. Ансы мин генә беләм, бүтән кешеләргә тиеш түгел. Башкасын, менә, допустим, э, нәрсә, Инстаграм ягыннан, интернет Ну, э, кеше бит инде килеп сөйләшә бит инде. Менә мәсәлән, мин Алмазга э, кияүгә чыгыр алдыннан миңа әйттеләр, мәсәлән, моны әйтергә ярый микән, юк микән? Алмаз бит инде ул бер тапкыр өйләнгән дип әйттеләр, мәсәлән. Каян белгән нәрсә анда? Мин дә белмәгән әйбер. Әйе, миңа шундый әйберләр әйттеләр. Аннан соң, э, ну, төрле әйбер булды инде. Мин аны үзем тотып теге карап күрмәгәч тә, мин ул сүзләргә ышанмаска тырышам, гайбәтләргә. Алай ярамый. Чөнки Ә, бер генә сорау калган. Минем бетте сораулар. Әйтә яңадан. Ә миндә күбрәк идеме сораулар? Миңа кияүгә чыкканнан соң үзеңә танылу килде дип саныйсыңмы? Әйе. Әйе, шулай дип саныйм. Әйттем бит мин бу сорауга җавап биргән идем. Безнең миңа гына түгел, безнең икебезгә дә танылу килде. Тагын бер кат әйт. Бергә бергә. Безгә икебезгә дә танылу килде. Без э, икебезгә дә хәзер ротацияләр бирәбез, икәүләшеп. Аерым-аерым гына телевизорлардан күрсәтмиләр. Менә монда да икебез бергә килдек. Шуңа күрә икебезгә дә мин үземне генә чакырганнар. Шуңа күрә икебезгә дә әкренгә генә танылу килә, Аллага шөкер. Мин шуны уйлап утырдым, безнең аерым-аерым җырларны да э, чыгарырга кирәк дип. Әйе, ты прав. Фитәшек. Булды? Бик зур рәхмәт сиңа әңгәмә өчен. Кайткач сөйләшеп бетерербез. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Безнең әле монда беренче тапкыр гына килүебез. Бу сорауларга күбесенә 99% э, чын дөресен әйтергә тырыштык. Бу каналга язылыгыз һәм э, кыңгырауга басыгыз. Һәм сездән комментарийлар көтеп калабыз. Мин, мин керәм, укыйм точно. Мин тоже.